Сәлем дуслар, эфирда яшьлек тавышы тапшыруы. Сез җыелып беткәнсез икән, димәк, башларга вакыт. Барчагызны кайнар сәламләп, мин Мөнир Пират бүгенге темабызны игълан итәм. Бүген резидентларыбыз белән кеше яшәми торган утраулар ялгызлык темасын кузгаттык. Ялгыз яши алырлар идеме алар? Утрауга нинди эш әйберне үзләре белән алырлар иде? Тиздән сорауларга җавап табылыр. Киттек. Гадәттәгечә тапшыруның бу өлешендә бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Әлеге клипны хит парадыбызда соңгы тапкыр карап узыйк. Бакчамда үскән гөлләргә синди биргә мөрәлләм Шәшкәләрдәй назларыңа Әреп китәм күңелем Берлегәнле бергәндә Күз салынды бергәндә Сөюләр көюләре Синең өчен генә Яшьлек тавышы тапшыруы сезне яңа җырчылар белән таныштыруын дәвам итә. Бүгенге премьерабызны карап узыйк. Кем булган соң ул шул кадәр? Туй була. Ничек? Беренче очрагыңа тотам да кияүгә чыгам. Ике йөрәк бүген бергә тибә башлый торган көн Тормышны дәвам иттереп яшь гаиләдә туган көн Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызлы туй Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызлы туй Кыда булды чите кешеләр Кемдер булды кыдарый Әйдә шампан күтәрик дип Берсен кыдалый Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызлы туй Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызлы туй Киләчәккә бәхет теләп Ходай үзе башлаган Яшьләр өчен яңа тормыш Кызыл туйдан башланар Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызлы туй Туй, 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 бүген бездә туй Гөрләп тора кызыл туй Акыллы кияү егетле Уңган шибәр кызлы туй
Birgina so'rov. Sening isming nechiksan? Mening Mars. Mars, yarolim. Nechisi? Tezgina ipiga borib keldim. Aqlli kiyav yigitlar Unga chibar qizli to'y 33 Bahadır, Ышучы ковер, акеттагил тылсымлы ашъяулык. Гүлнар Шакировага утрауга яшәр өчен менә шулар кирәк. Баһадирлар саклый, ковер өйгә алып кайта. Ашъяулык ризык бирер иде, дип елмайды Гүлназ. Тапкыр хәйләкәр Гүлназның коды 085. Тавышлар юлларга онытмагыз. Күрер күзгә яшь булсам да, ялгыз вакытлар үтте. Яшьлек бит ул ялгыз вакыт, карлап яшәр чак җитте. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Сагындырдык, ялындырдык, бер-беребезне ул чакта. Яшьлекне уйлап юанам, мин бәхетле ул яктан. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Яшьлегемдә югалтканнар, сагыну булып кайта. Яшьлегемдә сөйгән ярым, айларда калдың кайда. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Кай вакыт ялгыз каласы килә, проблемалар булганда. Ялгышмас өчен кат-кат уйлаганда бер ялгызын калу әйбәт, диде Рөстәм Мортазин. Утрауга ул үзе белән хатынын, пычак һәм шырпы алыр иде.
gibi bugün birisi istegesi in başıma kilip düştü altın yaprak salkın yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kilip sayınasın saklap qol deyip sarı keziden altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qol deyip sarı keziden bit, sağışsın bit, jiller birde, jiller alır, ışıp gidip varırsın bit. Altın yaprak, salqin yaprak, yoldan yazgan, jiller ezgen mina kelib, sayınasın saklap qol deyip sarı gözüden yapraklar kuyulasınga qalgan hisler kebek muhabbetim qayından sarı yaprak bulup düştü altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qol deyip sarı keziden altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qol deyip sarı keziden sayınasın saklap qol deyip sarı keziden Aygül Mirzanurova yalgızlıktan bik qurqa. Андай uturauda bütünlüğe yaşay almaz idim. Açlıktan, yalgızlıktan, sağınudan sağayıp ölür idim, di ol. Yalgızlıktan qurqışı Aygül için 1320 номерına Tauş 083 kodun yollağız. Quyoshli turmush ko'zimni qora bulut qopladi. Yaqin do'stim xiyonati qoqdi turmush qopqamini. O'zimga ishonganday do'stim senga ishondim. Turmushimni nek jimirdin, turmushimni nek jimirdin. Sönmez o'tlarga soldin. Jon
Sirdaşımsın dostumdan Kütmedim monday adam Hıyanetni küterirday Hudaydan küç suradan Üzüzeme ışanganday Dostum sina ışandım Turmuşumunu nikjimerdin Turmuşumunu nikjimerdin Sönmez utlarga salıdın Бәхетне шулай җимереп, бәхетле булып булмай. Тормыш һәр чак тигезре юл, күз яшы җирдә калмай. Үз-үземә ышангандай, дустым сиңа ышандым. Тормышымны ник җимердең, тормышымны ник җимердең. Sönmez utlarga salıdın. Üz-üzeme ışanganday, dostum sina ışandım. Turmuşumnu nik җимердең, turmuşumnu ник җимердең. Sönmez utlarga salıdın. Sönmez utlarga salıdın. Sönmez utlarga salıdın. Gülnara Abdurahmanova o'tirovda pianino, qarab ham internet bo'lsa yashay olar edim deb bildirdi. O'tirovda bir yolg'izim yashay olirman. Qo'rqoqlardan tug'il deydi Gulnara. Yaragimning tebishi sen deb jillovchi Gulnara sizning ekranlarda. Kır kozların ızıtıp Tınıp kaldı Kozның bersi ayrılıp O jirde тұрып kaldı Türkümden ikinci koş Onun yanına kildi Kanatı bilen kaşıp Kangıldap tavuş birdi Yüreğimnin tibişesin Yanlarımның жылы sesin İnge inütüp barabız Біргелеп тұрмыш yolun İnge inütüp barabız Біргелеп тұрмыш yolun Özgelenme көңілім Юғалған мәхәббәтке Ялғышқанмын тұрмышта Ғайыпләп түзмәгәнгә Син дә бит минем янга Кыш булып очар идең Аңламый бәхетемне Сине кадерләмәдем Йөрәгемнең тибешесин Җаннарымның җылысысин Иңгә инүтеп барабыз Бергәләп тормыш юлын Иңгә инүтеп барабыз Бергәләп тормыш юлын
Югалтмагыз үткеннерге әйләнеп Сөюне кайтармасыз Кулга кул тотынышып Язмышына үтәү кирәк Бір-біріңе терек булып яшәүе җиңелләрәк Йөрәгемнең тибеше син Җаннарымның җылысы син Иңгәйн үтеп барабыз Бергәләп тормыш юлын Йөрәгемнең тибеше син Җаннарымның җылысы син Иңгәйн үтеп барабыз Бергәләп тормыш юлын Иңгәйн үтеп барабыз Бергәләп тормыш юлын Эх, кредит ипотека! Дип җырлаучы Раил Рамазанов кеше яшәмәй торган утрауга китсә кредитка алган акчаларын алып зур-зур шәһәр төзи алыр иде мөгаен. Әлбәттә, бу шаярту гына, менә аның клибын хәзер чын-чынлап карый алачаксыз. Игътибар экраннарга. Жаным, әйдә кір ю машинасы алыйк әле. Алмыйбыз. Әйдә алыйк инде. Әнә күрше хатыны Сәвияләр дә алганнар. Акча юк дидем бит инде мин сиңа. Әйдә алайса кредитка алабыз. Алмыйбыз. Әйдә алабыз дим, бөтен кеше ала хәзер. Кеше куян куа диеп мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бустагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Үземне бик бай хис итеп җилдерәм машинада. Миннән генә калмасын дип кредитка бит амсыда. Тагын нәрсә алып була барысын да алабыз. Алдын артын уйламыйча әй дөньяны куабыз. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Менә кредит алгач шундый рәхәт икән. Хатынны да кредит итеп ул алып булса икән. Берничәне алыр идем сылтан булып мин күптән. Әтәч сыман йөрер идем тавыкларым ияртеп. Кредитны түләтергә дип һәрберсен эшләдем. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустымыз сак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Бишне ун итеп түләгән
Ләйсән Рафикова бөтенләй ялгыз калырга яратмый. Шуңа күрә бер атнадан артык утырауда да тора алмас иде дип уйлый. Өмет җырын башкаручы Ләйсән өчен 1320 номерна тавышлар юлларга онытмагыз дуслар. Yetşumudan izgelenip dallar, başların yiyenler dulkınğa. Dulkınlar dalının göz yaşların, sağışların ilde okkınğa. Dulkınlar dalının göz yaşların, sağışların ilde okkınğa. Seni gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davlaşığına. Sen bulama bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Seni gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davlaşığına. Sen bulganға bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Akşınayda yorsuz yuh ise, seygen yorsuz yaşau-yaşaume. Yıraklardan qaytkan qırı qazları, onlarda bit borsuz yaşamay. Yıraklardan qaytkan qırı qazları, onlarda bit borsuz yaşamay. Seni gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde iştem davlaşığına. Sen bulganға bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Akışlar paran yoğalsalar, düşüp berileler üzenge. Segen kişi düze sabır ide, Xudo yerden birsin tüzgenge. Segen kişi düze sabır ide, Xudo yerden birsin tüzgenge. Seni gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davlaşığına. Sen bulganға bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Sen bulganға bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Ümit edip yaşayım kavuşuna. Гомумән ялгыз калырга яратмыйм. Аралашмый тора алмыйм, диде Илнар Гыйльманшин. Утрауга бер үзең илтеп куйсалар, җырчы үзе белән су, шырпы, компас яки карта алар иде. Төпле фикерле Илнар өчен тавыш 086 коды белән тавышлар юллагыз. 3нче урынга лаек дип табылган җырчыбызны каршы алыгыз. Senin nazın koyaş nuru, günlərimnin yaktысы. Minnim şuşu süzülerime karşı kiler kayısısı. Sen bilesin min de bilem, durmuş yemetin yarıda. Tugili bitul baylık akşa, tugili bitul manzarada. Sen bilesin min de bilem, durmuş yemetin yarıda.
Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Тұрмыш ямы бір-біріңіз сүйіп аңлап яшауда. Әйттір сөзні әйтмей қалып, керек шақта дәшімәуді. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы тиң ярда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы тиң ярда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Тұрмыш ямы бір-біріңі құрмет ете білуді. Шән ішкілі сөзілер айтып, түгілі бит улы күлуді. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы тиң ярда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы тиң ярда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы тиң ярда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Сен біләсің, мен де білем, тұрмыш ямы тиң ярда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Түгілі бит улы байлық ақша, түгілі бит улы маңызарда. Ялгызлыкны яратмаса да, Динара Шайдуллина еш кына елга янында утырып уйланырга ярата икән. Суның энергетикасы миңа көч бирә, ди җырчы. Утрауда да ул бер генә көн табигатькә сокланып яшәп алыр идем дип белдерде. Сезнең тавышлар ярдәмендә икенче урынны яулаган резидентыбыз. Ялгыз канаты җилеп булмый мен
Мәдинә ялгыз калып иҗат итәргә яратса да, ялгызлыктан курка. Bir kimdə яшәмәгән утрауда яшәү түгел, аякта басмас идем, ди җырчы. Ләкин кайбер кешеләрнең шул утрауга бөтенләйгә озатырга теләвен яшәрмен. Сез әзерме? Бүгенге тапшыруның абсолют лидеры экраннарда. Карыйбыз. Kütmegende taşkını bulup ağlar idim. İn yeşeren kallarına bağlar idim. Şulay tevgil siyuğene yanar terdim. Min üzümde sinezler yaratar idim. Şulay tevgil siyuğene yanar terdim. Min üzümde sinezler yaratar idim. Tam jiri bulab irkelep uyatır idim. Göz aldığından bir de gitmey uylatır idim. Tünlerinde sağındırıp yalatır idim. Canını jırlarım bilen yuvatır idim. Tünlerinde sağındırıp yalatır idim. Canını jırlarım bilen yuvatır idim. Bir görüşen yoluma çıkarır idim. Gel ciddi bulgan uyangan doğarar idim. Şulay tevgil siyuğene yanar terdim. Min üzümde sinezler yaratar idim. Şulay tevgil siyuğene yanar terdim. Min üzümde sinezler yaratar idim. Min üzümde sinezler yaratar idim. Утрауда ялгыз калмавыгызны сөйгән ярларыгыз белән яратып һәм яратылып яшәвегезне теләп бүгенгә мин, Мөнир Рахмаев, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.
Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.